Юрский взгляд Россиядағы бірден-бір түркі халықтары үшін ортақ түркі газеті шығарып барабыз. Газетіміздің битлерінде даими рәвештә Садри Максуди белән Әхмәт Хади Максуди турында мәгълүматлар чыгарып барабыз. Сезгә әлбәттә бүген бик зур рәхмәтлебез, чөнки бу ике шәхес шул кадәр бөек, шул кадәр аларның мирасын без сакларга тиеш. Шуңа күрә без бүген карап барачакбыз сезнең чыгышларыгызны. Иң яхшы чыгышлар балалар арасында бу газетның алдагы саннарының битләрендә урын алачак. Мин моны сезгә вәгъдә итәм. Иң кызыклы, иң шәп фикерләр, иң шәп чыгышларны Алла бирсә урнаштырачакбыз. Тик шулай да мөрәҗәгать итәсем килә сезгә, яшьләр. Бүген интернет заманы һәм без интернетны кулланырга тиеш һәм интернет ярдәмендә таратырга тиеш Садри Максуди белән Әхмәт Хадиның мирасын. Алар белән район эчендә генә түгел, бөтен татар дөньясына без аларны җиткерергә тиеш. Тик шулай да менә барыгыз да ВКонтактеда утырабыз, шулаймы? ВКонтактеда утырабыз. ВКонтактеда бүген көндә Садри Максуди белән Әхмәт Хади Максудиның төркеме бар. Рәхим итеп шунда кирегез. Улайга вакытта зур түгел, әмма даими рәвештә яңартылып килә. Мин барыгызны шул төркемгә чакырырга, шул төркемгә дусларыгызны чакырырга, шул төркем аркасында халкыбызга күбрәк мәгълүмат җиткерергә чакырам. Сезнең дә иң кызыклы язмаларыгызны Алла бирсә, бу конференциядән соң фотографияләрне менә иптәшебез безнең видео төшеп ята хәзер. Барысын да шул төркемгә урнаштырачакбыз Алла бирсә. Алга таба Садри Максуди белән Әхмәт Хади Максудиның бүген көндә сайт әзерләнә. Максуди.info дигән сайт булачак. Мин аны өметләнәм инде Садри Максудиның вафат булган көненә, ягъни 20 февральгә әзерләнеп тәмамланыр. Барлык кызыклы материалларны шул сәптән бу конференция фотографияларын, язмаларын да урнаштырырбыз дип уйлыйм. Шуңа күрә барыгызны актив чакырырга, индим бу эшкә кушылырга, ягъни языгыз безгә, материаллар җибәрегез. ВКонтактеда аралашыйк, даими рәвештә бергәләшеп аралашып торсак, эшебез һичшиксез уңышлырак булачак. Мәктәпкә бүләк итәсем килә берничә күчтәнеш. Беренчедән бу беләсездер, Садри Максудиның иң якын дусты ул Гаяз Сакый, аларның тормышлары һәрвакыт бер-берсе белән шул кадәр якын булганнар. Алар әйтерсең бер туган кешеләр, Садри Максуди яшәгән Исхакый ярдәмендә, Исхакый бары тик дусты Садри Максуди булган вакытта гына шулай өметләнеп бергәләшеп яшәгәннәр каберләрендә, Истанбулда, Истанбул зиратларының берсендә. Шуңа күрә Гаяз Сакыйның турында бер шундый китап бүләк итәсем килә. Казан утлары журналы берничәне без бу журнал белән дә хезмәттәшлек итәбез. Бу битләрендә дә чыгып бара безнең Садри Максуди белән Әхмәт Хади турында материаллар. Шуларны һәм шулай менә татар тасмаларын бүләк итәсем килә. Күп итеп алып килдем. Таратырсыз балалар арасында шул сүзем. Рәхмәт.